الحمد لله الحمد لله رب العالمين فقال جل وعلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله أول والآخر والظاهر والباطن خلق فسوى وقدر فهدى بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعث الله بين يدي رسالة بشيرا ونذيرا ودعا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى أصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Хөрмәтле мөэмин мөселманнар, газиз дин кардәшләребез, инде барчабызны да Ярдәм мәчетендә сезне күрергә бик шатбыз. Барчабызны да шушы инде җомга сәгатьләребез белән тәбриклибез. Җомга сәгатьләребез мөбарәк булсын. Әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Раббыбыз Аллаһ инде Коръәни Кәримдә һәрвакыт безгә инде хакыйкый юлларны күрсәтеп, шушы дөньяда ничек яшәргә икәнлеген аңлатып, Расул Әкрам салләллаһу галәйһи вә сәлләм үзенең хәдис шәрифе белән, үзенең тормышы белән безгә хәерле, дөрес һәм холыкый юлларны күрсәтеп, шушы дөньяда хата-кимчелекләрдән ерак булып, Аллаһ Тәгаләгә якынаеп, хәерле гамәл кылу өчен Раббыбыз Аллаһ шушы дөньяда, шушы тормышта һәрвакыт безгә бик әһәмиятле һәм күркәм юнәлеш бирә. Шушы тормышта Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә инде аңлата Коръәни Кәримдә, Инналлаһа юхиббул мутәвәккилин, һичшиксез, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә тәвәккәл итүчеләрне сөя, ярата. Ягъни шушы дөньяда, шушы тормышта җәмәгать адәм баласы яшәгән очракта һәрвакыт Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кыла. Шушы дөньяда нинди эш булсын, нинди генә авырлык булсын, һәрвакыт без Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылабыз. Әлхәмдүлилләһ галә күлли хәл, нинди генә хәл булмасын, мөэмин мөселман кешесе Аллаһ Тәгаләгә ялварып, кулларын күтәреп дога сорый, Я Раббым, Аллага шөкер, мин риза. Шушы дөньяда адәм баласын бар итүче һәм юк итүче һичшиксез Раббыбыз Аллаһ. Аллаһ Тәгалә безгә инде шушы дөньяда яшәү рәвешенә, нигъмәтләрне, шатлыкларны, бәрәкәтләрне бирә. Һәм һәрвакыт без аңарда тәвәккәл кылабыз. Расулебез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Кошлар кебек тәвәккәл кыла алсагыз, ди, һичшиксез, бик уңышлы нигъмәтләргә ирешерсез, ди. Без җәмәгать тәвәккәл кылган вакытта уйлыйбыз, кара әле, шулай ясаргамы, юкмы? Шикләнәбез. Аллаһ Тәгаләгә ышанып уйлыйбыз, кара әле, Раббыбыз Аллаһ шушы мәсьәләне хәл итәме, әллә инде булмасмы? Безнең Аллаһ Тәгаләгә иң төп булган асыл ул ышану. Һәм Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылу итминан лил кулуб, ягъни калебләргә тыныч китерә торган гамәл ул да булса Аллаһ Тәгаләгә тапшыру. Хаҗ сәфәре булсын, гомрә сәфәре булсын, һәрвакыт Менә бу мохиттә мөэмин мөселманнар төрле төбәкләрдән килеп, шулай бит инде Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылу нияте белән килгән вакытта да алар тәвәккәл кылалар. Менә ул кешеләр белән безнең ата-бабаларыбыз бар бит, шулай бит инде. Алар һәрвакыт әйтә иделәр, олы хаҗга, олы сәфәргә чыгач, Бәхилләшәләр. Чөнки белеп булмый, шушы олы, зур сәфәр кире кайтамы юкмы. Ләкин һәрбер мөэмин мөселман кешесе бу изге юлда шулай бит инде Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кыла. Шушы дөньяда да Аллаһ Раббыбыз безне сыный. Төрле сынаулар белән, авырлыкларны, шатлыкларны, бәрәкәтләрне һәм инде Якын кешеләрне югалтабыз, дусларыбызны югалтабыз, саулык-сәламәтлек. Янә шулай инде газиз кадерле балалар әти-әниләрен югалта. Шушы тормышта һәрбер адәм баласы үз язмышы белән яши. Ләкин Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылу, иң биек әйберләрнең берсе. Теге яки бу эшне алсак, без, адәм балалары тырышсак, көчне куйсак, монда инде фәкать Аллаһ Тәгаләдән тора. Аллаһ Раббыбыз инде юхи вә юмит, бар итүче, юк итүче. Без, җәмәгать, табибларга әйтәбез, әйе, безнең дусларыбыз, кардәшләребез, туганнарыбыз авыр хәлдә булса, шифаханәгә, больницага яткач, без инде алардан сорыйбыз, ничек анда хәле? Булышып буламы? Алар һәрвакыт безгә әйтә, без бөтен әйберне эшләдек, хәзер инде Аллаһ Тәгаләдән тора бөтенесе. Без дә аны аңлыйбыз, җәмәгать. Кайчакта авыр хәлендә булган адәм баласы шулай бит инде аякка басып, тормышны алып бара. Саулык-сәламәтлек булган, көч-куәт шулай бит инде. Авырый торган кеше бер мизгелдә бакыйлыкка күчә. Менә бу тормышта җәмәгать ниндидер авырлык, ниндидер шатлык, бәрәкәт бирсен. Аллаһ Раббыбыз һәрбарчабызга да тынычлык бирсен һәм иң төп булган асыл, Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылып, бу тормышта, бу булган юнәлештә, бу эштә, әгәр дә без Аллаһ ризалыгы өчен нәрсәдер эшлибез икән, һичшиксез Аллаһ Тәгалә безгә булыша, безне калдырмас. Иң бөек булган ул ышану. Ул җәмәгать бездән тора. Һәм шушы тормышта да, әгәр дә адәм баласы гомумән алганда, Иң кадерле шушы тормышта ул һичшиксез яшәү рәвешедер. Һәр барчабызга да, әгәр дә әйтсәләр, әйдә әзерлән, иртәгә алып китәбез, без инде тырышырбыз шулай бит, җәмәгать. Изгелек ясарга, ничек булса да шушы һаваны суларга, тәмле суны эчәргә, ягъни шушы тормышта адәм баласының Яшәү рәвеше бихисап кадерле. Аллаһ Тәгалә шушы дөньяны, шушы тормышны безгә бирә, бүләк итеп. Безнең төп булган асыл Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылу гына, хәрәкәт ясау, Аллаһ Тәгаләгә ялварып дога кылу. Аллаһыдан башка безгә кем ярдәм итә? Шуңа күрә менә бу тормышта әгәр дә без яшибез икән, әгәр дә безнең Аллага шөкер сау-сәламәт икән, туганнар, дуслар, кардәшләр, без иң бәхетле кешеләр. Без җәмәгать шушы дөньяда, шушы тормышта ишетеп шулай бит инде яшибез. Бүгенге көндә инде бик фаҗигале, бик авыр шулай бит инде хәлләр Төркиядә, Сириядә. Һәм инде янә шулай инде күп кеше вафат булган. Без инде җәмәгать һәрвакыт әйтәбез, Инна лиллаһи ва инна иләйһи раҗиун. Менә Аллаһ Тәгалә шулай язгандыр. Аллаһ Тәгаләгә тәүбә кылабыз. Һәм инде андагы булган хәбәрләрне ишетеп, без инде күрәбез, кемдер сау-сәламәт калган, балалар, олы кешеләр. Һәм инде андагы булган мөхитне ишетсәк, күрсәк, Алар инде Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кыла. Ул белми, шушы видеоларда да анда кем булса да инде шулай бит җибәрә, интернет челтәрендә без күрәбез, Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылалар. Мин исән каламмы, юкмы, беркем дә белми, ди, ләкин Аллаһ Тәгаләгә зикер итеп, шушы булган фаҗиганы, авырлыкларны кабул итәләр. Менә күз алдыңда үлем булса, җәмәгать, ул бит инде бик авыр аны күз алдына китерергә. Ләкин андагы булган хәл-әхвәлләрне без беләбез, шуңа күрә без бергәләшеп, бердәм булып дога кылып, Аллаһ Тәгалә ярдәм бирсен исән кешеләргә, кем калган, кем исән калган. Аллаһ Тәгаләгә тормышны Биргән яшәргә, мөмкинчелекне биргән яшәргә шушы авырлыктан соң. Вафат булган күпме кеше Аллаһ хозурына барып, шушы инде һәлак булганнар, алар өчен дә дога кылыйк. Иң төп булган инде бик әйберләрнең берсе ул да булса инде җәмәгать дога кылу. Шуңа күрә шушы кайгы-хәсрәтләрдән Аллаһ та ерак итсен. Вафат булган Кешеләрне Аллаһ Раббыбыз гафу итсен һәм инде исән кешеләргә сабырлык, түземлек һәм инде иман байлыклары биреп, шушы булган кайгы-хәсрәтләрне, авырлыкларны күтәреп, Аллаһка ялварып, шөкер кылып, рәхмәт итеп, дога кылып, изгелектә булырга Раббыбыз Аллаһ насыйп итсен. Уважаемые единоверцы, с тревогой и сочувствием все мы переживаем очень большую трагедию, трагедию Турции и Сирии, несмотря на другие проблемы, которые все-таки есть, и мы сталкиваемся, все мы, которые мы знаем. Много мобилизованных людей также. И именно эта трагедия, которая прошла в Турции и Сирии, она также затронула и нас. Действительно, большое горе, огромные потери. Наши соболезнования и напутствие друг другу, и тем людям, которые остались живы. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Все мы принадлежим Господу, и к Нему возвращение. Пусть Всевышний простит прегрешение и примет благодеяние всех тех, кто погиб в результате землетрясения, даст терпение, здоровье, сил родным и близким погибших. Очень огромная утрата, и пусть Всевышний упокоит души усопших, даст терпение, здоровье живым. На самом деле мы видим, ситуация непростая, и сколько людей по возможности отправляют гуманитарную помощь, едут сами туда люди. И хотелось бы, чтобы мы все вместе тоже отнеслись с пониманием и от чистого сердца сделали дуа, чтобы Всевышний облегчил состояние Турции и Сирии. Давайте все вместе поднимем руки и сделаем дуа. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انزل البركة والنعمة والقدرة. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. حسبي الله ونعم الوكيل، إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم لنا قرنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة الشفيعة وللصراط النور والجنة رفيقا وسترا وحجابا. Ya Rabbi, ошбу булган фаҗигале хәлләрне бөтенебез беләбез. Я Газиз Аллаһым, син хәл итүче, юк итүче, бар итүче. Төркия һәм инде Сириядә булган авырлыкларны, кайгы-хәсрәтләрне уртаклашып, вафат булган кешеләрнең урыннарын җәннәттә кылып, исән калганнарга Аллаһ та сабырлык, түземлек һәм инде иман байлыклары биреп, Син бөек затларның, я Раббым, дога кылучы адәм баласы һәрвакыт инде Сиңа ялвара. Шушы инде авырлыкларны кичереп яши торган кешеләргә дә Аллаһ та сабырлык, түземлек һәм инде иман байлыклары салып, хәерле гомер итәргә Аллаһ та насыйп әйлә. Раббана гфир лана ва лихванина сабакуна бил иман. Раббана гьилла лиллазина аману иннака рауфур рахим. О Всевышний, дай возможность тем людям, которые остались живы после такой трагедии, собраться с силами, с мыслями для того, чтобы быть благодарны тебе за жизнь, за существование. Пусть Всевышний примет тех людей, которые ушли. Пусть Всевышний простит прегрешения тем людям, которые остались под завалами. Пусть Всевышний облегчит Обстоятельства Турции и Сирии даст терпение, возможность, чтобы все вместе смогли делать дуа, помогать тем, чем можем. Пусть Всевышний удалит нас от трудностей, от сложностей. Аллаһ ярдәм бирсен. ربنا اغفر لنا ولإخواننا سبقونا بالإيمان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. والسميع الدعاء.